Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны башлап, беренче сәламны Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен татар Кынады авылында туып үскән Кадрова Сания Абдуллатифовна каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән әнисе Наилә Кәшәфовна, апасы Әлфия Абдуллатифовна, җизнәсе Расим, племянниклары Замирка, Сабинка һәм Амирчик котлыйлар. Бу теләкләргә бар туганнары, дуслары да бик теләп кушылалар. Бар кешене дә сүзсез аңлый торган, киң күңелле, олы йөрәкле балабыз. Иң кадерле сеңелем, сөекле балдызым һәм апабызны туган көне белән котлап, яратуыбыз турында әйтәсебез килә. Без бу дөньяда үзебезне иң бәхетле кеше итеп сизәбез. Чөнки Алла безгә Саниябезне бүләк иткән. Ул үзен үзе кызганмыйча, ярдәмгә ашкынып торучы якыныбыз. Көн сайын хәлебезне белмичә калмый. Ә инде балаларыбыз аны килеп керүгә, Аняка дип кычкырып каршы алалар. Аны шул кадәр яраталар ки, муеныннан да төшмичә, кочагында иркәләнәләр. Саниям икенче бала булып гаиләмдә туды. Мин апасы өчен ул бөтен җиһан иде. Мәктәпне тәмамлап, ул Кузнецк шәһәренә укырга китте. Аннары авылга кайтып, сәүдә тармагында эшләде. Ләкин туганлык җепләре нык булганга, бер минут та ансыз тора алмау сәбәпле, мин аны үз яныма Тольятти шәһәренә алып киттем. Бергә эшләп, бергә яшәдек. Озакламый мин кияүгә чыктым, тик барыбер сеңелемне янәшәмнән җибәрәсем килмәде. Җизнәсе дә моңа каршы түгел иде. Күпме генә аның инде зур кеше булуын белсәм дә, минем өчен ул һаман кечкенә төсле тоелды. Озакламый ул да үз мәхәббәтен, Радигыбызны, кияүебезне очратты. Яратышып гаилә кордылар. Мәхәббәт җимешләре булып балалары, бик матур уллары Аланчик һәм Амаличка тудылар. Шулай итеп гаиләләр белән дуслашып яши башладык. Без гел бергә, бер үк күзләр тимәсен. Әти-әниемә дә шундый сеңелем өчен олы рәхмәт әйтәсем килә. Мин бу дөньяда ялгыз түгел, безнең Саниябез бар. Балакаем минем бик уңган, бик тырыш, тәмле итеп тортлар пешерә. Гаиләсендә ул тугрылыклы хатын, балалары өчен газиз ана, ә безнең өчен иң кадерле якыныбыз булып тора. Яратканыбыз, без сине ихластан туган көнең белән котлыйбыз. Озын-озак бәхетле гомерләр телибез. Балаларыгызның бәхетенә куанып, бар койган максатларыңа да ирешегез. Без ике кыз җитәкләшеп үстек. Миңа да бит бары сеңел бер. Мин бит синең иң яраткан апаң, син туганым минем бердән бер. Кыз туган ул бигрәк якын икән, яхшы дус та, төпле сердәш тә. Ярый әле син бар, ышанычлы кеше кирәк чакта, киңәшкә. Яшьлек еллары да узып киткән, хатирәләр калган күңелдә. Гомер сукмакларын ике якка сузган язмыш апа сеңелгә. Минем үз гаиләм бар, синеке дә, ләкин һаман уртак эшебез. Чөнки бер кан белән гомерлеккә бергә бәйләнешкән кешебез. Мәхәббәтнең җимешләре булып, үсеп килә кыз һәм улыгыз. Балаларым диеп, яна, көя, алыга бара гомер юлыгыз. Без бит сине бик тә яратабыз, сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы хәсрәт, шир сырхаулар бердә сезнең яныгызда йөрмәсен. Балаларның һәрбер уңышына язсын сезгә сөенеп яшәргә. Гомер буйларына Аланчигым, Амаличкам диеп дәшәргә. Гомерләрнең башы гына әле, зур бәхетләр алда көтсеннәр. Балаларың алда гаилә корып, күп оныклар бүләк итсеннәр. Ак бабай һәм ак әбиләр булып, язсын оныкчалар сөяргә. Балам, баласының балалары балдан татлы икән дияргә. Тагын бер кат тәбрикләйбез сине. Гел яхшылык кына тели күңел. Онытмыкчы, без бит бер тамырдан, бер анадан туган апа сеңел.
Кадерле Сания Абдуллатифовна, якыннарыгызның бер теләкләрен дә чәчми-түкми сезгә җиткерергә тырыштык. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын.